Кайбер кешеләр, Аллаһ безне дә, аларны да туры юлдан алып барсын, сәхабәләр, ридвануллаһу галәйһим арасында булган кайбер каршылыклар турында укыйлар. Шейх Ибн Усаймин, рахимахуллаһ, сәхабәләр арасында булган каршылыклар турында язылган китапларны укырга ярамый ди. Ни өчен? Сәхабәләргә карата йөрәгеңә начар уй, шик, шөбһәләр кереп калмас өчен. Аллаһ Субханаху ва Тааля кыямәт көндә синнән сәхабәләр арасында булган каршылыклар турында сораячакмы? Кайсысы ялгышкан дипме? Юк. Аллаһ Субханаху ва Тааля синнән менә бу аять турында сораячак. Һәм алардан соң килгәннәр әйтерләр, Раббыбыз, безне һәм безгә кадәр иман китергән кардәшләребезне гафу ит, һәм безнең йөрәкләребездә иман китергәннәргә карата явызлык тудырма. Раббыбыз, чынлыкта син шәфкатьле һәм миһербанлы. Син менә бу аятькә буйсындыңмы? Аллаһ синнән сораячак, син пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва сәлләм, минем сәхабәләремне сүкмәгез, дигән сүзләренә буйсындыңмы? Әгәр кешенең йөрәгенә төрле шик-шөбһәләр керә икән, соңыннан аны чыгаруы бик авыр. Я инде бөтенләй чыгарып булмый.